Бейеу талант һәм хезмәт, бейеу тылсымлы хикмәт. Башкортстандың атказанган артисты Фәнил Әсәдуллин өчен бейеу ысынлап та тормышының бер хикмәте. 1996 елда Сибай филармония сәхнәһенә тәүге аяк баскан яшь белгес ул сакта бейеу сәнгатенең югары баскычларына күтәрелермен дип хыялланмагандыр да бәлки. Әмма Фәнил Шәйхислам улының тырыш хезмәте бүген үз һөҗүмтәһен бирә. Бейеуде оста башкарусы гына түгел, бейеүдәр куюсы, режиссер, яшь бауынды әйдәүсе иҗатчы ла ул. Сибай концерт театр берекмәһендәге уңышлы хезмәте өчен хореограф 2011 елда Башкортстандың атказанган артисты исеменә лаек була. Мен шуны әйтермен, әгәр дә моны уның күк шәхестәр, уның күк сәнгать кешеләре әлеге вакытка та безгә бигрәк тә җитешми. Касандыр 90 елларда безнең шундай бер күтәрелеш осыры бер кисереп алгайны. Менә әлеге вакытта шундай кешеләр җитмәй. Ни өчен дигәндә, ысын үдебездән халкыбыздан, нидән тамырлардан, табигатьтән килеп чыккан, ни өчен дигәндә, режиссер булыр өчен, яки биюсе булыр өчен, гомумән сәнгать кешеһе булыр өчен ул Худайдан булырга тиеш. Фәнил Әсәдуллин куйган коллектив бейеүләр белгечләр тарафынан һәр сак югары баһаланып килә. Әйтәйек, Байрам, Шаймуратов генерал, Сармат, Башкортстан Гөлбөстан, Кадриль дип аталган композициялар менән Сибай халык бейеүләре ансамбле республика һәм халыкара конкурс фестивальләрендә җиңүче булды. Булар барыһы хореографтың бай тәҗрибәһе, осталыгы, иҗади эшмәкәрлеге турында һөйләй. Иҗат минем өчен иң мөһиме. Ул режиссуран, ул бейеу куюы, иҗат. Иҗат белән янып яшәгән вакытта гына мин үдемдә иркен тоям, мин үдемдә еңүче дип тоям. Иҗат туктага, тормыш туктай минем өчен. Ошо көндәрдә артист 50 яшьлек юбилеена бәйле үзенең эшмәкәрлегенә үзенчәлекле йомгак яһау максатында бейеү сәнгате осталарын, иҗатчыларны байрам кисәһенә тупланы. Сәхнәлә хореографтың төрле елларда куйган бейеүләре яңгыса балкыны, котлау һүзләре, ихлас теләктәр яңгыраны. Гөлсәрия Абилева, Радмир Исәнгулов, Гөлгинә Раскилдина, Яңлыктар хезмәте.